Йа Раббым, изге Рамазан айларындагы Үзеңнең ризалыгыңны гына өмет иткән Коръән аятьләребезне тоткан уразаларыбызны, барча хата кимчелекләребезне гафу кылып, Үзеңнең фазлы-рәхмәтең белән безләрдән кабул итеп алсаң иде. Без шушы Аллаһы Тәгаләнең безгә, мөселманнарга бүләк итеп бирелгән Рамазан аена килеп кердек. Аллага шөкер, ул безгә бүләк итеп бирелгән ай. Менә адәм хайваннарда нәфес бар, акыл юк, фәрештәләрдә акыл бар, нәфес юк. Адәм баласында акыл да бар, нәфес тә бар. Безнең бөтен яшәешебез, акылыбыз белән нәфес көрәше. Менә шушы көрәштә әгәр кешенең акылы җиңеп чыкса, ул Аллаһы Тәгалә каршысында фәрештәләрдән дә өстен була. Әгәр нәфесе җиңеп чыкса, ул Аллаһы Тәгалә каршысында хайваннан да түбән була. Сөммә рәдәднәһү әсфәлә сәфилин аятьне бөтенегез дә беләсез. Кайбер кеше әйтә, ураза тота алмыйм, аш дие. Сәламәтлегем юк, фидия бирергә акчам юк, Коръән укый белмим, берни эшли алмыйм, дип әйтәм, телеңне тыя аласыңмы? Менә, әйдә тырышыйк, 30 көн икән, беркем турында бер начар сүз әйтмик, берәүнең гайбәтенә кермик. Менә моңа сәламәтлек тә кирәк түгел, акча да кирәк түгел, әмма монысын үтәп булмый. 20 сәгать ач торып була, су да эчмичә торып була. Ну, ике сәгатьтә кеше турында начар сүз әйтмичә торып булмый. Унтугызынчы гасыр ахырлары, егерменче гасыр башларында безнең татар эшмәкәрләре типографияләр, газеталар, мәчет-мәдрәсәләр ачып төзеткән булсалар, менә хәзер дә менә шуның дәвамы буларак та һәм матур бер үрнәге буларак безнең Башкортстанда яшәүче татар милләттәшебезнең, татар эшмәкәренең Рәүф Хасановның әле менә өченче ел гына үтә ачылышына, ике ел, өч ел эчендә генә Милләт йорты исеме астында шундый күркәм матур бина төзетеп, барыбызны да сокландырды, шаккатырды. Һәм чынлыкта да исеме җисеменә туры килде шушы бинаның. Шундый татарлар җыелган җирдә һәм бөтен дөньядагы татарларыбызга дога булып ирешсен дигән теләктә, соңгы сүземне шуның белән тәмамлыйсым килә. Йөрәккә сүнмәс итеп иман бир Алла, эшләнгән гамәлләрне кабул ит Алла, берләшсә бөтен дөнья татарлары, аларга бар бәхетне насыйп ит Алла. Рәхмәт бик зур. Ашларыгыз тәмле булсын.